Алдагы кытлау сәламен без Тольятти шәһәреннән алдык. Бу язманы безгә шын бәхетле булган хатын-кыз, туганнарга бай кеше Әлфия апа Курмакаева Мавлютова язган. Аның укып чыккан язмасыннан мин берне аңладым. Бу айны гаиләләре бәйрәм итеп туктый алмаска тиеш. Чөнки бихисап тантаналар нәкъ яз фасылына туры килә икән аларда. Әйдәгез, бергәләп Әлфия апаның күңеленнән ташкан хисләрне тыңлап карыйк әле. Март айы безнең гаиләдә туган көннәр, тантаналарга бик бай ай. Мәрхүмә булган әтиебез Сөләйман улы Исхак та, бакыйлыкка күчкән улы абыебыз да март аенда туган иделәр. Бу сәламебез аларның рухларына да дуга булып барып ирешер иде дип өметләнәбез. Без Иске Атлаш авылында гаиләдә 7 бала үстек. Шул 7 бала арасыннан да 4-сенең туган көннәре яз фасылына туры килгән иде. Апам Гөлсинә Исхак кызы Альбикова һәм тагын бер апам Наҗия Исхак кызы Манапова Новоспасск бистәсендә гомер кичерәләр. Аларны яз аенда булган туган көннәре белән ихлас күңелдән тәбрик итәсем килә. Исәнлек, саулык, җан тынычлыгы, тән сихәте телим. Һәр туачак таңнар аларга тик шатлык кына китерсен. Балаларының игелекләрен күреп, оныкларына шатланып, туганнарының җылысын тоеп, аларга озын-узак яшәргә Ходай язсын иде. Иске Атлаш авылында үзенең төп нигезендә яшәүче абыем Султан Исхак улы Мавлютов хатыны Рәйсә Сабировна белән шулай ук март аенда 40 ел элек гаилә кырып җибәргән иделәр. Аларны да бу матур гомер тантаналары белән котлыйм. Алтын һәм бриллиант туйларына кадәр бергәләп барып җитсеннәр иде. Шулай ук энем Илшат Мавлютовка хатыны Венера белән чын күңелдән котлау теләкләре ирештерәм. Аларны да киләчәк туган көннәре белән котлыйм һәм Ходаем озын гомер, бәхетләр насыйп булсын дип телим. Бик мәрхәмәтле, күңелле кешеләр алар. Барча туганнарымны гомер бәйрәмнәре белән котлап, күңелемдә булган иң җылы хисләремне белдерәм. Аларга барысына да пар канатлы булып, исән сау гына, озын гомер кичерергә язсын дип телим. Бер-беребезгә терәк булып, бергә булыйк, бердәм булыйк, кадерле туганнарым. Туган өчен туган кайгырмыйча, кем кайгыртсын тагын дөньяда? Бер кеше дә азат түгелдер ул башларына килер кайгыда. Сагышларны таратырга теләп, күңел изелеп киткән чагында, өстәл көйләп, эш сиреңне сөйләр туганнарың булсын яныңда. Авырганда хәлең белешергә, кергән кешең булсын туганың. Шунда гына ямен тоярсың син яшәвенең тәмен дөньяның. Ярдәм сорап килеп борылмасаң, туганыңа әгәр җан белән, нигә кирәк бу дөньяда яшәү, кесә тулы байлык, мал белән. Яшәүләргә өмет бирә алган дус, туганнар булсын яныңда. Я бер Раббым, якын туганнардан мәңгелеккә мине аерма. Апамнар турында сөйләп тә бетергесез. Олы апам тормыш иптәш Әхмәт Сәмәт улы белән 47 ел бергә гомер кичерәләр. Мәхәббәт җимешләре булган бер ул белән бер кыз үстерделәр. Хәзер яраткан оныкларына кадерле әби-бабай булып торалар. Икенче апам Наҗия моннан 12 ел элек хәләл җифетен соңгы юлга озатса да, югалтудан сынмады. Ул гомере буе үзенең сайлап алган һөнәренә тугрылыклы калып, кешеләргә матурлык бүләк итеп, парикмахер булып хезмәт итә. Анарга дип кенә тирә-як авыллардан да киләләр кешеләр. Эштән соң инде ул гөлләр патшасына әйләнә. Өендә дә аның гөлләре бик күп. Әҗәй көне аның чәчкәләр бакчасына сыкланмаган кеше юк. Кызын укытып бетереп, югары белем биреп, олы тормыш юлына аяк бастырды. Мин үземнең апаларым белән горурланам һәм аларга якты көннәр телим. Иске Атлаш авылында яшәүче, төп йортта гомер кичерүче абыем Султан Исхак улы Мавлютов хатыны Рәйсә Сабировна белән 40 ел элек кушылып, бабайлардан калган Мавлютовлар фамилиясен дәвам итеп, 2 ул үстерделәр. Бу гаиләнең тагын бер олы казанышы бар. Алар безнең төп йортны, туып үскән нигезне саклап, кадерләп яшиләр. Киләчәктә дә Ходай аларга хайырлы гомерләр бирсен иде. Туган булгач, шундый туган булсын. Бер ни өмет итми сөя белсен. Сулар һава кебек кирәк булсын. Авыр чакта сиңа терәк булсын. Көтмәгәндә, уйламаганда, көлә-көлә сиңа килеп керсен. Битләреңнән сөеп, елмаеп, сагындым бит сине үлеп дисен. Һәр иртәдә ак бәхетләр теләп, саулык теләп сиңа дуга кылсын.
Синең бәхетеңә сөенеп, туганкаем диеп кенә торсын. Туган булгач, менә шундый булсын. Һәм ул тиеш шулай булырга. Шундый туган булып яшигәле, үрнәк булып газиз балаларга. Кадерлеләрем, мин сезне һәр вакыт сагынып, юксынып яшим. Тольятти шәһәреннән туганыгыз Әлфия Курмакаева Мавлютова. Менә шундый матур юллар белән төгәлләнә әлеге котлау хаты. Һәм бу хаттан соң бар туганнарына да багышлаган күркәм җырда сайлаганнар. Аны да бергәләп тыңларга чакырам. Барча туган көннәрегез, гомер бәйрәмнәрегез котлы булсын. Туганыгыз сайлаган җырны бүләк итеп кабул итегез. Бәхетле булыгыз.